Әссәләму алейкум, Мәйдан телеканалын караучы тамашачылар. Эфирда лайыклы хит тапшыруы. Һәм бүген аны тәүге тапкыр мин, Илмир Ямалов алып барам. Бүгеннән хит парадта катнашучылар яңа унлык. Күңелегезгә хуш килгән җыр өчен Мәйдан ТВ сайтына кереп тавыш бирегез. Сентябрь җиңүчесе ай ахырында билгеле булачак. Хәзер әйдәгез, Аллага тапшырып башлыйбыз. Хит парадның иң яшь катнашучысы Әминә Әхмәтҗанова укытучысы Эльмира Рамил кызы белән яңа матур җырлар өйрәнүен сөйләде. Яңа уку елында кызыклы проектларда, мәктәп олимпиадаларында катнашырга планлаштырам. Моннан тыш Чайковский исемендәге музыка мәктәбенең ремонттан соң ачылуын түземсезлек белән көтәм диде безгә Әминә. Himalaya dağ üstünde altın bişik Kıyaş yıklay Herkes sayın şunda düşüp Jilgün boyu yıklağının sıklap tıra Dirberde hem üstten başın kaplap tıra Yıkılsandan kıyaş düşük koyan desem Jil şulaktan jil bir jildir edip İzze bütün dünya Boyu gide tırgızdı Uyanırga vakit jide Tırgızdı Uyanırga vakit jide Turıp şıkaş Şun işitten kıyaş ağay Ondan gelip Yıklayındı enesi ay Yıklayışında yıldızlarda öğülüşüp Oyadağı yıklap yatkan kışıklarda Katı yıklap beşikten Məğrib keşen Tırıp şığa gülüp jirgen urun şişe Yaşkım ay iki duğan ağay Ünü Minə şılay Kızlık birlen nöbetleşen Minə şılay Kızlık birlen nöbetleşen Yıkışında yıldızlarda öğülüşüp Oyadağı yıklap yatkan kışıklarda Katı yıklap beşikten Məğrib keşen Tırıp şığa gülüp jirgen urun şişe Yaşkım ay iki duğan ağay Ünü Minə şılay Kızlık birlen nöbetleşen Minə şılay Kızlık birlen nöbetleşen Minə şılay Kızlık birlen nöbetleşen Рифат Хөснияров Лилия Муллагалиева белән тагын бер дуэт яздыру өстендә эшлиләр. Лилия белән дуслыгыбыз 10 ел. Без икебез дә Венера Ганева укучылары. Лилия иҗатымны бик хөрмәт итә. Сәхнәдә зур терәк миңа. Бу инде икенче дуэтыбыз. Яңа җырыбыз тиздән дөнья күрәчәк ди Рифат. Эх, егетләр, кызлар. Туган якка кайтабыз бит. Моңнарыңнан назларыңны сагынып Юллар тотам туган ягыма Чәчкәдәге сихри күбәләктәй Йөрәккәем канат кагына Исәнмесез минем җан дусларым Сама аерылмас туганнар Гази җирдә шушы сукма
sirdaş bulсын, очрашулар булсын гомерлек. Исәнмесез минем җан дусларым, соңы аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан кавыштырсын һәр чак язмышлар. Исәнмесез минем җан дусларым, соңы аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан кавыштырсын һәр чак язмышлар. Моңнарыңны, назларыңны сагынып, юллар тотам туган ягыма. Чәчкәдәге сихри күбәләктәй, йөрәккәем канат кагына. Исәнмесез минем җан дусларым, соңы аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан кавыштырсын һәр чак язмышлар. Исәнмесез минем җан дусларым, соңы аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан кавыштырсын һәр чак язмышлар. Исәнмесез минем җан дусларым, соңы аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан кавыштырсын һәр чак язмышлар. Исәнмесез минем җан дусларым, соңы аерылмас туганнар. Гази җирдә шушы сукмаклардан кавыштырсын һәр чак язмышлар. Гази җирдә шушы сукмаклардан кавыштырсын һәр чак язмышлар. Рәнис Габбасовның тормыш иптәше Гөлиянең моңлы итеп җырлавын күбегез белә. Рәнис шәп яңалык җиткерде. Ул Гөлия белән дуэтлар яздыра башлаган. Концертларга әзерләнәбез. Башымда бик күп идеялар бар, шуларны тормышка ашырга планлаштырабыз, диде Рәнис. Киләсе клип үзенчәлекле, анда мин дә бар. Сагышларда калып, димталына кунып, сайрый ялгыз бер кыш тирәктә. Ялгыз җиңел түгел, ничек төсел күңел, гөлләр чәчәк атса йөрәктә. Мин бәхетле икән, бик бәхетле икән, өмитләрем синдә сандугач. Көтәм сине иркәм, ялгыз калсам иркәм, өзелеп көтәм сине тантугач. Көтәм сине иркәм, ялгыз калсам иркәм, өзелеп көтәм сине тантугач. Ялgız olsa, dağlarımın su tusa, sayramışa tüzüme sandugaç. Sina kilem irkem, sinağına kilem, eşkeylerim tulum bulgaç. Mini bəxtli irkem, bik bəxtli iken, ümitlerim sinde sandugaç. Küttem sine irkem, yalnız kalsam irkem, özlep küttem sine tantu
Ötemsine irkem, yalğız kalsam irkem, üzülüp gütemsine tan tuğaş. Min bəxtli irkem, dik bəxtli iken, ümitlerim sinde sanduğaş. Ötemsine irkem, yalğız kalsam irkem, üzülüp gütemsine tan tuğaş. Ötemsine irkem, yalğız kalsam irkem, üzülüp gütemsine tan tuğaş. Кайтам инде авылыма жыры белән танылып килүче Илдус Садыйков көн дими, төн дими җиң сызганып эшли иҗат итә. Сентябрь ахырында гастрольләргә чыгарга исәп, концертлар графигын тиздән социаль челтәрләргә урнаштырачакмын. Программаның исеме дә Кайтам инде авылыма дип атала, диде Нурлат егете Илдус. Орысың ol мына иже көз ошылай екен мен. О. Кімсің ол? Ғафу еттіңіз. Сам здравствуйте. Илдус Фаритович қой работает мында? Здравствуйте, в 210. Атыңда. Сен оңға қысыңға қашан қайттың? Кеше. Білімі саңа кеше орысың орайым. Сен оғы баймал айтында орысың орайым. Пеге тидіра қойтамыз тізгіне. Көрсетеміз саңа оғы кеше. Ненде ішті. Не ішті? Білімі саңа ішті орысың орайым. Үйде! Қоя кеттің ұяққа. Үйде орысың орайым. Отла! Көрсетілміз саңа олға қойтмағаның орысың орайым. Оя үйде олға қойтамыз тізгіне ұтар. Барқырым шоп. Жүрілі шумда. Көрсетілмесең олға қойтмағаның. Шейсең орысың орайым. Açtı, бар жанымны яқты, сағыш басты. Күннәремнең яме кетті, йокыларым да қашты. Бар хисләрем яраларыннан ташты. Кайтам инде авылыма, кайтам инде газиз туган якыларыма. Авылым төшемә кереп, төннәрен саташтыра. Шешкесі дей матур қызлары сағындыра. Қайтам инде Қайтам инде Қайтам инде Юллар өтем Білем Ауыл қайтуымны көтті. Мен шет болыман бір қашаныда, туған түбәгімді. Сүйі ұтты яши ерегімді. Қайтам инде ауылыма, қайтам инде ғазиз туған яқыларыма. Ауылым төшіме
исәнме? Улым, исәнме? Ничек хәлләрең? Рәхмәт, әни, яхшы. Улым, авылга кайту турында уйламадыңмы әле? Анда сине авылдашлар, дуслар, туганнарың бөтенесе сагынып китәләр. Уйлыйм инде, әни. Мин дә сагындым. Мин дә. Кайтам инде авылыма, кайтам инде газиз туган якынларыма. Шунда эшләп шушы җирдә бәхетемне табармын. Авылымның тарихына яңа юллар язармын. Кайтам инде. Мин үземне белгәннән бирле җырлыйм ди Илгиз Хәсәншин. Әтием мәктәптә җыр дәресен укытты, ә әнием Әлмирә җырларга ярата. Мин дә мәктәптә укыган елларда төрле мәдәни чараларда, конкурсларда катнашырга, әтием уйнаган гармун, тальян көенә кушылып җырларга бик ярата идем, диде җырчы. Мәхәббәт яшәртә яшәтә, картаймый гашыгып калык яшьлектә. Бәхеттән елата ярату хисләре, дөньяны җырлата сөю күзләре. Бәхеттән елата ярату хисләре, дөньяны җырлата сөю күзләре. Мәхәббәт рәнҗетмик ярларны, Ходай бүләк иткән газиз парларны. Яктырсын күңелне тылсымлы назлары, озайтсын гомерне сөю язлары. Яктырсын күңелне тылсымлы назлары, озайтсын гомерне сөю язлары. Мәхәббәт саф хисләр патшасы, юганың искесе юктыр яңасы. Йөрәккә җаныңа ашкы шул мәхәббәт, гашыйклар илендә булмый хыянәт. Йөрәккә җаныңа ашкы шул мәхәббәт, гашыйклар илендә булмый хыянәт. Гашыклар илендә булмый хыянәт. Алмазакиров Азнакай районы Сәпәй авылында туган. Кичкенә чакта ук җырлый идем. Мәктәптә, авылда оештырылган чараларда гел катнаштырдылар. Сәнгатькә беренче адымнар шул булгандыр. Мәктәпне тәмамлагач, Әлмәт музыка көллиятендә вокал төркемендә укыдым. Аннары Башкалада сәнгать институтын тәмамладым. Мин Фәтхетдинов шәкерте ди алмас. Жырларның синең өчен, жырларның Йөрәгеңдә җылылык булса, кил минем яныма.
Гафу итәр идем барсында, булгына син янымда. Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен, минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен. Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен, минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен. Unutmam мәңгегә, bir кайчан bir көнгә. Белсәң әгәр йөрәгем, ул синеке гомергә. Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен, минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен. Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен, минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен. Жырлармын синең өчен, синең өчен, синең өчен. Сагынсаң әгәр сөйгәнем, мин йөгереп киләрмен. Барысында ишет шуны, барысында гафу итәрмен. Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен, минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен. Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен, минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен. Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен, минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен. Жырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен, минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрен. Линара белән Марат башкаруындагы Яратканым җырының көен Марат үзе иҗат иткән икән. Марат моннан 5 ел элек үк җырлар яза башлаган иде. Ләкин халыкка чыгарырга уялды. Бик озак үгетләгәннән соң гына җырларын халыкка ишеттергә булды. Хәзер җырларны башка җирдән алырга теләмим дә. Чөнки өемдә үз композиторым бар ди Линара. Bir sözüm var sina әйтеләсе, bir уем бар сиңа җиткерәсе. Газиз кешем синең белән бергә, шатлык бар бүлешәсе. Бүләгем бар сиңа биреләсе, күрешәсе иде күрешәсе. Газиз кешем синең белән бергә, шатлык бар бүлешәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Җырларым бар сиңа җырланасы, бар хикәям сиңа сөйләнәсе. Яратканым сиңа бары сиңа, гыйшкым бар белгертәсе. Ашым калды сиңа өлгертәсе, күрешәсе иде күрешәсе.
сиңа, бары сиңа. Гышкым бар белгертәсе, үткәндәге кебек җылы иде. Сөйләшәсе иде, сөйләшәсе, икебез генә калып икебез. Гөрләшәсе иде, сөйләшәсе, үткәндәге кебек җылы иде. Сөйләшәсе иде, сөйләшәсе, икебез генә калып икебез. Гөрләшәсе иде, сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде. Сөйләшәсе иде, сөйләшәсе, икебез генә калып икебез. Гөрләшәсе иде, сөйләшәсе, үткәндәге кебек җылы иде. Сөйләшәсе иде, сөйләшәсе, икебез генә калып икебез. Гөрләшәсе иде, сөйләшәсе, икебез генә калып икебез. Гөрләшәсе иде, сөйләшәсе, гөрләшәсе иде, сөйләшәсе. Хит парадны Айгөл Хайрнасованың үз ягыма кайтсам җыры дәвам итә. Бу күптән яратып җырлый торган җырым, шуңа күрә тамашачыга да җиткерәсем килде ди Айгөл. Әйдәгез бергәләп матур клипны карыйбыз. Үз ягыма кайтсам җиргә ятып, тыңлар идем үлән
Лайыклы хитта кунак сәхифәсе һәм бүгенге кунагыбыз Казан дәүләт мәдәният институты доценты, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Эльвира Гыймәтдинова. Исәннәрмесез? Ничек хәлләрегез? Исәнмесез. Кәйфләрем әйбәт, Аллага шөкер. Бар да исән мин. Укулар башланды. Укулар дигәннән сез татар эстрадасына яшь җырчыларны әзерлисез. Кафедрагыз турында сөйләп үтегез әле. Быел инде 9-нчы ел эшлим, Аллага шөкер. Инде безнең кафедрада зур бәйрәм булачак, Алла бер сау теләсә. А именно 25 еллык юбилей булачак. Бу урында Эльвираның русчага күчү турында аңлатырга кирәктер дип уйлыйм. Эльвира татар эстрадасына яшь талантларны әзерләсә дә, үзе ул русча камил сөйләшә, шуңа күрә ничек уңайлы шулай дип сөйләшергә ярый. Менә студентлар дигәннән, аларның арасында кемнең төшеп калачагы, кемнең йолдыз булачагы алдан сизеләме? Әлбәттә, сизелә. Это все видится с самых первых дней. Почему? Потому что бывают талантливые у нас студенты, бывают менее способные, да? И вот менее способные, алар талантливыйларга карыйлар, стараются, тырышалар, очень много занимаются. И этим самым трудоспособностью они себя возвышают. Они многого добиваются. По сравнению с тем, что талантливые расслабляться и что у них все есть уже. Арбадан чыгып калалар. Генә артка Шундай көчле остазның, укытучының үзенең дә яраткан җырчылары бармы? Әлбәттә. Берсе мин беләм, Венера Ахатовна Ганиева. Каян белдең? Чөнки сез аның кафедрасында. Шулай шул. Венера Ахатовна минем өчен не только прекрасный педагог, профессионал своего дела. Я с нее беру пример как вот с творческой личности, но и как с человека, который мне по жизни дает очень много советов. Она как наставник, она и как босс мой. Мне супер человек. Әгәр дә глобальрәк масштабка алсак, бармы тагын? Я бы сказала, что беру пример еще с зарубежных исполнителей, потому что там немножко другая манера исполнения, которая иногда безгә менә татар эстрадасында бераз генә җитми. Сез бит әле үзегез җырлап кына түгел, җырлар да иҗат итәсез. Бүгенге көндә әйтергә ярый микән, күпме җырыгыз бар иҗат ителгән? Сәхнә өчен минем бер 20 җыр бар, әмма бик күп җырлар за кулисами чыгарылмаган, гимнар язылган, бик күп, бер 50 җыр бар. Аллага шөкер. Димәк, алда безне тагын матур җырлар көтәчәк. Әле әйтеп үтәргә кирәк, ни өчен Эльвира русча да сөйләшә? Сез күптән түгел үзегез дә Россия каналына барып кайттыгыз, нинди чара уңайыннан? Да, есть такой грешок. Чисто случайно, вот я не знаю, как это Аллах миңа ярдәм иткәндер дип уйлыйм. Я попала на Россию-1 и снималась в телевизионном шоу «Ну-ка все вместе», 4-нче сезон. Вот Алла берса сентябрьдә чыгарга тиеш минем серия. Так что смотрите. Русча җырладым, продюсерлар рус җырын бирделәр миңа. Алай гына түгел, сез бит инде дөнья күләмдә әле. Ну да, я скромный человек. Төрле илләрдә. Төрле илләрдә. Шул Турциядә 5 концерт булды минем. Болгариядә чыгыш ясадым. Федераль сабан туйларында, Казахстанда, Киргизиядә җырладым. Аллага шөкер, везде хорошо принимает. Менә шуны ни өчен соравым, үзегезнең фикер буенча, менә төрле илләрдә күргәннән соң әйтергә буладыр. Бүгенге татар эстрадасына ни җитми? Минемчә, бүгенге көннәрдә бик матур, мәгънәле, киң диапазонлы җырлар җитми. Вот хочется, чтобы, слушая татарские красивые произведения, душа развернулась, свернулась, и вот она вот держала в тонусе зрителя. Вот таких песен не хватает. В жанре кроссовер не хватает песен. У нас в основном это вот эстрада, либо народная. Хочется более немножко облагородить татарские песни. Эчтәлегенә игътибар итү турында сүз барадыр инде. Эчтәлектә музыкальная мелодия обязательно должна быть, и само исполнение облагороженное. Вот я вот на это хочу обратить внимание, чтобы не было вот этой пресноты, немножко окультурить звук.
Ну, это мое мнение, сугубо мое мнение. Фикерләрегез өчен зур рәхмәт. Һәм гомумән әңгәмә өчен зур рәхмәт. Безгә лаеклы хитка кунакка килгәнең өчен рәхмәт. Бәлки теләкләр дә бардыр. Хөрмәтле дуслар, ышанычыгыз, йөрәгегезнең серле бер почмагында сакланган өметегез тормышка ашсын. Гомерегез бәхетле, мул ризыклы булсын. Исән-сау яшик. Мондый теләкләргә безнекеләр чын мәгънәсендә лаек. Sensiz bayır, altağlarım sensiz ata. Aralarda yıllar bulup, sensiz ötken yıllar yata. Kaygılarım ortaklaşıp, şadlıklarım gülleşmesin. Хайретдиновларның улы Салават 1-нче сыйныфка укырга барган. Улыбыз мәктәпкә бик теләп барды, ел дәвамында шушы теләге сүрелмәсен иде. Моның белән бер рәттән Салаватны мәдрәсәгә бирергә уйлыйбыз. Дин юлына кереп китүен телим. Артист ише һөнәрдә бөтенләй күрмим ди Рәмилә.
Беренче кыймак тиерле була диләр. Бер дә алай булмады кебек. Әйтерсең лә әллә ничә ел буе хит-парад алып барам. Иң мөһиме соңгысы булмасын. Киләчәктә дә күрешергә язсын дигән теләктә мин Илмир Ямалов сезнең белән киләсе очрашларга кадәр саубуллашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.